Хикәйә. Безнекеләр җиңде. Бүген Илһам тагын бездә кунды. Соңгы араларда ул евроремонтлы, бай җиһазлар белән тулы шәп фатирыннан уттан качкандай кача башлады. Менә инде нишәнче тапкыр аның бетмәс-төкәнмәс монологын тыңлыйм. Минбәрәнгәрчеп кичке аш әзерләгән арада ул миңа моңзарын сөйли. Ә ирем, аның дусты булуга карамастан, Илһамны бөтенләй тыңламый һәм бер киңәш тә бирми башлады. Илһамның узакка сузылган гаилә проблемасына катышмый, үгет-нәсихәт эшендә миңа тапшырды. Ә минем күңел йомшак, ачуым килсә дә тыңлыйм. Үземчә юаткан булам, күперләрне яндырмаска киңәш бирәм. Хәер, киңәшләремнең файдасыз икәнлеген алдан ук белеп торам. Илһам белән Әлфия гаилә дусларыбыз иде. Иде димен, чөнки дус булудан туктамасак та состав үзгәрде. Әлфия урынына Регина пәйда булды. Илһам белән Әлфия 20 ел гомер иттеләр. 2 уллары бар. Безнең балалар да бергә үсте. Гаиләбездә булган кытыршылыклар, төрле кыенлыкларны Әлфия белән уртага салып сөйләшә, киңәшләшә һәм чишелешен таба идек. Баштарак ирләребез дус булганга гына очрашсак та, соңыннан аралар якынайып, уртак тел таптык. Яхшы иптәш иде Әлфия. Илһам тырыш ир иде. Күп эшләде, акчаны да күп тапты, тора-бара байып ук китте. Матди хәлебез сизелерлек аерылса да, Әлфия кәпрәймәде, хаваланмады, кирәк чакта ярдәм дә итте. Шулай ипле генә яшәп ятканда байлык боздымы, Илһам сулга йөри башлады. Яхшылык белән дә талашып та ирен акылга китерә алмады Әлфия. Мөнәсәбәтләре бозылганнан бозыла барды. Килеп елаган чакларында юатып, шашыныр да узар, күңелеңә авыр алма, бик бетеренмә, дия идем. Ничек авыр булмасын инде. Иренең киеменнән ят хушбуй исе аңкыгач, Илһамы эштә булдым дип, төнге 2дә трусигын тискәре ягы белән киеп кайткач, җитмәсә, инде 50гә якынайган хатынга карап утырырга гомерем 2 түгел. Шәлпрәйгән күкрәкле карчыкны түгел, яшь кызлар кычасым килә минем. Бәйләнәсе булма дип кимсеткән. Шулай итеп, хатынына "Ай, наным" дип кенә торган Илһам Әлфиягә карата бөтенләй суынып башкалар кочагына кереп чумды. Ниһаять, аерылыштылар. Кызганыч иде. Җимерек гаилә, балалар, Әлфия дә жәл иде. Илһамның Әлфияне шул кадәр кимсетүеннән берничек аралый алмавыма борчыла идем. Соңыннан, инде бу чиккә килеп җиткәч, аерым яшәүегез кулайрак дип, Әлфияне юатырга да тырыштым. Атна айлар узды, Илһам безгә кереп йөрүеннән туктамады, ә менә Әлфия ирен бездә очратудан куркып, килүен сирәгәйтте. Хәзер ешрак үзем барам. Күбрәк телефоннан гына сөйләшәбез. Элеккеге гаиләсен кайгыртмый Илһам. Дөрес, фатир бүлеп йөрмәде. Шунысына да рәхмәт, диде Әлфия. Илһам исә яңа йорттан яңа фатир алды. Өй туена чакырды. Бармый хәл юк иде, бардык. Байлык-муллыкка шаккатып, исәнгәрәп кайттык. Бердән молодец үзе эшләп мал булдырган. Икенчедән подлис балаларын ярдәменнән бөтенләй кискән. Илһам кергән чакларында ни пешерсәм дә мактап ашый. Синең бәлешең кебекне бер җирдә ашаганым юк. Иртәгә кунакка киләбез, пешереп куй әле, диде ул берсендә серле генә елмаеп. Табынга куяр өчен башка әйберләрне үзем алып киләм, борчылма. Киләбез дигәч, мин бер катлы Әлфия хакында уйлап, әллә татулаштылар микән дип, белгән дугаларымны укыдым. Инде Ходаем аңга килсен, гаиләсенә кайтсын, җиңеләй бирмәсен иде дип теләк теләдем. Тик мин дигәнчә булмады, Илһам безгә кап-кара чәчле, озын тырнаклы, соңгы мода белән киенгән 22-23 яшьлек кызы белән килде. Табында әллә ни сөйләшеп булмады. Без буларның бер-берсен ничек сөеп туя алмаганнарын тыңлап кына утырдык. Минем Региночкам ананас ярата.
Региночка бәл шашамый, фигура саклый. Региночкага машина алдым. Кадерлем конфет кирәкме? Җаным, аягың туңмыймы? Илһам койрыгын кабарткан тәвә кошыннан ким кыланмады. Мин бу төшүлектән күңелем булгана башлап кухняга чыгып тойдым. Элеккеге Әлфияле чактагы яшьлектә сөйгән ярны җырлап, балаларның кечкенә чагын искә алып көлешеп, шаярышып, кич утыру түгел иде инде бу. 1-2 сәгать сыйланганнан соң куллары кулда, күзләре күздә булган яшьләр кайтырга кузгалдылар. Мин калырга кыстамадым, коры гына хушлашуымнан алдыгыздан артыгыз яхшырак диюемне аңларга була иде инде. Шушы озын торыклы, нечкә билле, зур күкрәкле Регинага өйләнде Илһамыбыз. Һәм башланды. Регинага бриллиант кашлы алка алдым. Мин сөйгәнемне ресторанда гына ашатам. Әнисе авырый Регинамның, үзебезгә алып килдек. 3 бүлмәле аз безгә, Регина 5 бүлмәле фатир сорады. Алдым инде яңа машина кышчыгыма. Мондый сүзләр матди хәле уртача саналган, бил бүгеп акча тапкан кешенең, ягъни минем ачуымны гына чыгара иде, тик башта мактанулы, уңай рухта сөйләнелгән сүзләрдә, Регинага катышлы хәбәрләрдә соңгы вакытта канәгатьсезлек, ризасызлык сизелә башлады. Булай да бар акчамны шуңа туздырам, кадерен белми, дигән сүзләрдә ешрак ишетелде. Гел нидер кирәк, чалбар, күлмәк, итәк, алтын, инде киемнәре шкафтан өскә ишелә, һаман җитми. Ничек тыярга инде аның нәфесен, ә? Әз генә тавыш күтәрсәм дә акырып елый башлый, бүлмәсенә бикләнә. Яныма ятмый җитмәсә. Анасы да гел котыртып тора. Яшь кызга өйләнгәч шулай инде, түзәсең, ни сораса да аласың. Бер рәхәтнең бер михнәте була. Син карт җиңгә бөек сөю алып килмәде кыскаемны, сәбәбе байлыгың. Менә шулай ди беләсеңме? Оялмый да. Икәүләшеп, һәр минутымны контрольдә тоталар. Көненә 100 чылтырата Регина. Син кая? Кем белән? Ни эшлисең? Дип бәгырьләргә төшә. Трубканы алмасам, кайткач тавыш куптара, тәлинкә вата, әйбер йырта. Мин бит эш кешесе. Аны гына уйлап тора алмыйм бит. Шуны да аңлый алмый, дип уфтана башлады Илһам. Ә мин тыңлыйм да баш селким. Менә бу хәлләр инде 2 ел дәвам итә. Әлфия белән арысландай көчле булган Илһамыбыз Региночкасының күңелен күрәм дип көчеккә әйләнеп бетте. Хәзер инде өенә кунарга кайтырга да курка. Әнә, бүген дә озак зарланды. Бизнес соңгы вакытта бик бетерештә әле. Кризистан соң күтәрелеп китеп булмый. Бөтен табышны эшне үстерүгә кертәм. Акча ягы да саекты. Җитмәсә, җанда тынгы юк. Теге вакытта ялгышуым тынгы бирми. Әлфия гафу итмәс инде. Нык рәнҗеттем. Регина тун сорый. Былтыргыны кияргә мин чё не считаш, что ли, дип кенә кычкыра. Шәшке тунга акча бирә алмыйм дигән идем. Төне буе бүлмәсенә бикләнеп үкерде. Үкереп туйгач улый башлады. Төне буе йокы бирмәде. Иртәгә командировка китәсе бар. Юл ерак, ял кирәк. Ачуланмасагыз, сездә калам. Сездә рәхәт, тыныч, җылы, баш исе килә. 300 меңлек кухня ясаттым. Регина духовка мишенең ничек кабызылганын да белми. Ризык әзерләү не моя стихия. Я рождена для любви, дип тырнак буяп утырудан башка эше юк, дип озак зарланды Илһам. Сукрануын еш ишетәм, ә менә Әлфияне искә алып, үз ялгышын тануы беренче кат булды. Эчемә җылы кереп китте.
Безнең кечкенә фатирыбызда, раскладушкага ятып, кухняда да кунарга риза булган бу эшмәкәрнең йокылы йөзенә карадым. Күңелемдә кабат икеле-микеле уйлар. Әллә жәллим үзен, әллә каһәрлим, белмим. Балачакта сугыш турында кино җиңү белән тәмамлангач, «Ура!» дип кычкыра идек. Хәзерге мизгелдә дә күңел халәтем нәкъ шундый. «Ура! Безнекеләр җиңде!» дип кычкырасы килә. Belimi kileşekte Gaziz başın niler kütkenin Söyünüp de yaşap Sizmi kişi gımır ütkenin Ütken gımır keyler kir koytmay Sularda bit vatmay kirega Yalgışırga bizning haqimiz yo'q G'umrlar birgina birilar Yalgışırga bizning haqimiz yo'q G'umrlar birgina birilar Бәхет кояшыбыз балкып торсын Суларда саф килеш аксыннар Барлылар үз барын югалтмасын Барсызлар үз барын тапсыннар Үткән гомер кәйләр кир кайтмый Суларда бит акмый кирегә Ялгышырга безнең хакыбыз юк Гомерләр бергенә бирелә